Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. 2023 ел Татарстан Республикасында милли гореф-гадәтләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Шул ук вакытта Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы бу елны Дастаннар елы дип игълан итте һәм аңа старт бирелде. Бу юкка гына түгел. Безнең халкыбызда 100ләп дастан бар. Ләкин ни кызганыч, заманалар узу белән әлеге әсәрләр онытылган һәм инде алар арасында бары тик берничәсе генә безнең халык телендә яхшы саклана. Ә чынлыкта алар бит безнең тарихыбыз, алар безнең үткәнебез һәм аларны без һич кенә дә онытырга тиеш түгел. Дастаннар елы дип игълан ителү нәкъ менә шуның белән бәйле дә. Ә инде бүген Дөнья студиясендә кунакта менә шушы дастаннарыбызны халкыбызга кайтару эше белән моңа кадәр дә шөгыльләнгән һәм инде хәзер тагын да активрак шөгыльләнә башларлар дигән өмет белән без Риваят этно төркемен чакырдык. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәннәрмесез. Безнең бүгенге кунакларыбыз ул Риваят төркеменең җитәкчесе Руслан Габитов һәм төркемнең солисты Айдар Закиров. Мин бик шатмын сезне үзебезнең студиябездә. Без бик тә шатбыз ягына сезнең студиягызга килүебезгә. Руслан, Дастаннар елы дип игълан ителүгә сезнең бәһагыз ничегрәк? Кирәк нәрсә идеме бу? Гомумән әйтәсем килә. Безнең дастаннар дигәчтә тилмәгән җир бөтенләй. Русча әйткән непаханное поле. Дастаннар. Менә әле Фәнзилә Җохарова үз вакытында әйткән иде. Менә Руслан шөгыльләнегез дастаннар белән, менә ул тилмәгән, бөтенләй тилмәгән. Шуннан да карыйбыз, кешеләр белмиләр нәрсә ул дастан. Ул бит дастан, ул безнең тарихыбыз шуннан да. Ул бит менә дастанны өйрәнгәндә, иштәлекләрен өйрәнгәндә, әсәрләрнең үзебезнең тарихыбыз чагыла анда. Бу дастан бик борынгылардан килә һәм безнең башка халыклар белән бәйләнеш сизелә, башка төрки булмаган күчмә халыклар белән бәйләнеш чагыла, сизелә. Уртаклык бар икән беләбез. Менә сез гомумән үзегезнең репертуарыгызга керткән иң беренчеләрдән булып керткән дастаннардан кайсысы ул? Гомумән мин сөйләр идем дастан гына түгел. Дастан ул эпик әсәрләр, әйтегендә гаиләсенә керә. Эпик әсәрләрнең иң зурысы ул дастаннар. Чөнки алар күләм буенча да зур. Ул менә бүгенге көнгә чагыштырып әйткәндә, ул бүгенге көн романы дип әйтергә була. Дастаннар минем өчен дә бу яңалык, чөнки аны өйрәнергә. Бер дастанны алып гомер буе өйрәнергә була ул дастанны. Ул теге бездә татарда гына түгел, чыннан да башка халыклар белән чагыштырып, бәйләп белергә була. Ул бит соругызга җавап бирәм. Нинди дастаннар? Безнең коллективта Базарбай Бикшәнтәев. Аның белән без Идегәй дастан башкара идек. Үзек инде әлбәттә. Бүгенге көндә Идегәй дастанның элек булгандыр, көйдә булгандыр, бүгенге көнгә кадәр сакланмаган. Бәлки сакланган булса, мин белмим көйләрне. Күпчелек дастаннар алар халык иҗатында устный дип әйтегәндә. Телдән генә сакланган, шигырь буларак, поэма буларак. Ә менә көйләре күбесенең сакланмаган. Шуңа күрә кайбер дастаннарны без мәҗбүрбез борынгы башка дастаннарга карап, шуңа нигезләп үзебезгә уйлап чыгара туры килә. Бу инде шундый сәнгать эше үзенә күрә бер художник буларак эшлибез инде. Дастаннарга килгәндә, мәсәлән, без Кузы Көрпә, Баян Сылу дастанын, менә без нотларга карап, ул сакланган, аларны булдырдык. Аннан соң, мәсәлән, Шура Батыр дастаны минем күзмә чагылган иде. Шулай әллә кайын урап безгә әйләнеп кайтты. Кырым татарларыннан, поляк татарларыннан урап кайтты безгә. Аннан соң эпик әсәрләргә килгәндә бәйтләр бар безнең, мөнәҗәтләр бар безнең, тарихи җырлар бар. Менә алар барсы да эпик әсәрләргә керә. Алар охшаш бер-берсенә, аларның жанры охшаш бер-берсенә. Менә шулай. Әйдәгез менә шушы урында без үзебезнең тамашачыларыбызга берәр дастаннан үзек тәкъдим итик. Нинди дастаннан? Мин тәкъдим итәм Баян Сылу
Дастаннан бер үзек. Инде бу төш Баянсылуның әнисе төш күрә. Һәм инде менә дастанның башындарак була ул. Ул сөйли менә төш күрдем, шундый төш күрдем. Ул киләчәген күрсәтә. Бүрләр белән бәйләп. Ул төш шуннан да тормышка аша. Менә шушы төшнең бер өлешен. Әйдәгез, рәхим итегез. Безнең ике музыкант белән генә авыр башкару, чөнки без дүртәү бит. Алар өчен дә уйнарга туры килә. Уен коралы алыштырырга, шуңа күрә шулай. Менә уйный башлаганчы инде әзер булып беттек. Нинди уен коралларында уйнаябызны да әйтик әле. Уен кораллар бу беләбез инде кубыз уен коралы. Борынгылардан. Монда бөтенесе борынгы уен кораллары. Думбра һәм кылкубыз. Әйтергә кирәк, бу уен кораллары реконструкцияләнгән уен кораллары. Кылкубыз мәсәлән махсус заказ белән. Шулай думбра заказ белән. Ә бу кубыз инде 6 айдан кайткан. Башладык? Башладык. Шундый бер үзек. Хой, рәхмәт. Шул кадәр тыңларга да рәхәт, тыңларга да күңелле, Әймә, Руслан. Әйтергә кирәк, бу бит сөйләү, киләп сөйләүнең бер төре дип атала. Менә күз алдыгызга китерегез. Кешеләр килеп җыелып утыра, учак янындамы, өйдәме, йорттамы, йортыдамы. Шишән дип әйтәбез инде. Ул җырлый, думбрада әйтәм, киләп әйтәм, китапка карап әйтәм. Ул вакытта китаплар булмаган инде. Урта заманнарда сирәк булган. Бер кичне дастаны башлый, аннан соң дәвам итә икенче кичкә. Атна буена сузларга мөмкин. Чөнки дастан без беләбез, ул зур күләмдәге әсәр. Аннан соң бит әле Руслан аның менә тагын шул ягы да бар. Ул кемдер утырып аны сөйләгән, Әймә.
һәм шул ук вакытта аны кемнәрдер отып алган. Аннары аны икенче җиргә барып сөйләгән. Менә шулай иттереп бу бит инде ниндидер вакыйгалар, дастаннар белән бергә ниндидер тарихи вакыйгалар, мәхәббәт кыссалары гына түгел, ниндидер халыкның тормышындагы көнкүрешендәге булган вакыйгалар, шул ук авыр хәлләре дә, шул ук ниндидер тарихка кирип кала торган вакыйгалар да, алар барысы да шул дастаннар аша да сөйләнгән бит. Әйе, әлбәттә, менә күз алдыгызга китерергә кирәк, аңлар өчен нәрсә ул дастан гомумән. Әйе. Дастан ул халык тарафыннан уйланып чыгарылган әсәрләр, композициялар, хикәятләр, кыссалар дип әйтсәк тә була. Хикәятләрдән алынган өлешләр дә бар бит инде, әйме? Әлбәттә, менә урта гасырга карый. Урта гасырда бит инде китап алып, китап укый торган кеше сирәк булган. Безнең менә әдәбият ул телдән телгә күчеп килә торган булган. Шуңа күрә дастаннарның, гомумән эпик әсәрләрнең, аларның вариантлары бик күп төрле булган. Бер үк дастанны эчтәлеге булай булса, мәсәлән, казакларда эчтәлеге бер төрле, татарларда эчтәлеге бөтенләй башка төрле. Ни өчен? Чөнки менә бу җирле тарих белән бәйләнә торган булган. Менә мәсәлән, балабыз без Шура Батыр дастаны, Шура Батыр дастаны мин әле Тәртип радиосында риваять тапшыру чыкканда мин аны турында сөйләгән идем. Шура Нарыков дигән кеше булган, ул чынбарлык кеше. Менә дастаннар менә шушы кеше белән бәйләп сөйләгәннәр. Әлбәттә. Казакларда ул башка төрле шәхес белән бәйле. Менә шулай. Кыргызларда, үзбәкләрдә үзләренең вариантлары. Ләкин нигезе, җимеше аның бер үк. Аннары менә безнең халык арасында бит инде бүгенге көннәргә кадәр сакланып килгән дастаннар арасында менә шул әйтик Ләйлә белән Мәҗнүн, аны азмы күпме барыбер халыкның телендә бар. Ул безнең бүгенге шигърияттә дә барыбер мәхәббәт чагыштырулары белән, бит, мәңгелек мәхәббәт белән менә шул Таһир Зөһрә мәсәлән, мәхәббәт белән Таһир Зөһрә, менә шушындый дастаннар сакланган. Менә алар бит безнең Без әйтәбез инде бу безнең татар дастаны дибез, әйме? Башка халыкларда, шул төрки халыкларда күрәбез икән, шул үзбәкләрдә күрәбез икән, әйме? Ничек инде аларда да безнең дастаныбыз дибез. Менә һәрбер төрки халыкта да менә шушы ук геройлар, ләкин шул ук вакытта аларның ничектер шул аерым бер халыкка якынлаштырылуы, ул инде менә безнең чынлап та уртаклыгыбызның дәлиле, шул мәхәббәтнең дә мәңгелек булуын, шул ук халыкларның да ниндидер традицияләрне аерым-аерым теге үзенчәлеге булса да саклаулары хакында сөйли. Һәм менә һичшиксез бу әйберләрне без барсында белергә тиеш, бит. Сезнең менә дастаннарны төрле җирләрдә йөрисез, сөйлисез, җырлыйсыз, аңлатасыз. Халык гомумән кабул итү дигән әйбер бармы? Менә соңгы елларда, соңгы вакытта безнең Татарстанда гына түгел, гомумән менә безнең тарихка, үзебезнең фольклорыбызга кызыксыну уяна. Бу юкка гына түгел, чөнки менә шундый булгавыр заманада үзебезнең кем икәнлегебезне барлау ул бик нык кирәк нәрсә. Чөнки алга таба барыр өчен без үзебезнең үткәнне белергә тиеш. Чөнки әгәр кеше үзенең үткәнен белмәсә, тарихын белмәсә, шәҗәрәсен белмәсә, аның белән идарә итү җиңел. Менә бүгенге шырда нәрсәгә килеп чыга. Менә уртаклык дигәндә мин мәсәлән горурланамын төрки халыклар белән, менә шул кыргызларның Манас дигән дастаны бар, эпос. Аларның бит кече Манас бар, олы Манас бар. Аларның хәтта менә бу кайда медальончик дибез инде. Ул бөтен җирә Манас, аларның горурлыгы, милли горурлыгы. Аларны язганнар, аларны уйныйлар. Кызганыч менә безнең татарларда ниндидер киртә бар. Менә шушы халык иҗатына карата ниндидер киртә. Без менә кызганыч баяннан, гармуннан ерак китә алмыйбыз. Руслан, бәлки ул әнә шул әлеге дә баягы белмәүебез белән бәйледер. Менә белмәүебез дип энтузиастлар безнең бик күп. Ләкин бит энтузиастлар менә алар сезнең шикелле берничә. Энтузиастлар. Күпчелек халык бүгенге көндә алар бит инде әнә шул күбрәк курайны тыңлый, гармунны тыңлый, шуларга кушылып җырланган халкыбыз җырларын тыңлый. Дастаннар бит инде алар менә бик сирәк башкаралар. Ничек тыңласыннар, әгәр ул бер телевидениедә дә юк,
радиода да юк, интернетта да юк алар. Гомумән кеше белми. Әгәр кешеләр белсә, тыңласа, колагына керсә, әлбәттә вакыт кирәк. Ләкин колагына керер өчен бу бит зур бер хәрәкәт булырга тиеш. Ләкин әйтәсем килә, мәсәлән, бер кеше белән генә, берничә төркем белән генә аны хәрәкәтне башлап булмый. Бу безнең хәрәкәт ул менә ничек әйтергә, барлар өчен генә. Диңгездәге бер тамчы генә бит. Тамчы гына. Ә менә ул гомумән халык хәрәкәте булсын өчен кирәк дәүләт ярдәме. Төрле инстанциялар белән бергә эшләргә кирәк, программалар кирәк. Моның турында күп сүз булды инде, ләкин әгәр дәүләт ярдәм итмәсә, эш алга китми. Менә шуңа күрә быел инде Дастаннар елы дип игълан ителүдә, менә шушы бергәләшеп аларны барлау, күпмедер күләмдә дәүләтнең дә ярдәмен күрү, әйме, ул үз эшен барыбер әкренләп күрсәтер дип уйлыйм, Руслан. Чөнки инде ел игълан ителгән икән, без шушы ел дәвамында шушы Дастаннар елы дип игълан ителгән эшне күрсәтергә тиеш. Без аны эшләргә тиеш, бит. Без аның менә күптән түгел генә безнең Милли шураның бюросы утырышы узды, менә анда ул мәсьәлә күтәрелде. Хәзерге вакытта Дастаннар елының планы төзелә. Һәм анда нинди эшләр эшләнәчәге әйтелә. Шул вакытта Милли шура рәисе Васил Шәһрәзиев бу ел Дастаннар елы дип игълан ителеп кенә ул бетмәячәк. Димәк, киләсе елга да Дастаннар белән эшләүнең дәвамы булачак диде. Шуңа күрә без иншалла менә шушындый зур өметләрдә халкыбызга без үзебезнең Дастаннарыбызны күпмедер күләмдә булса да кайтара алырбыз. Яшьләр дә киләчәктә кызыксыну уяныр дигән өмет белән эшне башлыйбыз. Һәм инде сездән мин тагын берәр Дастаннан үзекме, берәр эпик әсәрдән үзекме ишетер идем. Без Айдар белән бергәләп бер Дастаннан үзек Шура Батырны башкарыйк. Бу инде Шура Батыр безнең Казан үзенең бәйсезлеген югалту белән бәйле, шул чорга туры килә. Шура Батыр ул баһадир була. Һәм инде ул үз нияте белән Казан ханлыгын, Казан диварларын сакларга үзенең корыш атында бара Казанга. Менә шушы өлешне без башкарабыз. Рәхмәт итегез. Казан қаласын алмаға, мұнды білге шурабыз қылыш биліне тағадыр. Құт салағын асадыр, Казан елына басадыр. Бүлділдей ұша екен, шал атында шапқанда, қия таш ера екен, ат ұшынан атқанда. Яңғыр яуады иген, шигесіне ұт дейсе, шебен түшіді иген, жилгесінен қан шықса, дирім шығады иген, жилгесінен қан шықса, жиллер иседі иген, жилгесінен қан шықса, жиллер иседі иген. Шура Батыр ир иген, мінген аты бір иген, илге келген яуларға қаршы шығар ир иген, илге келген яуларға
Дустарга каршы чыгар ир дигән, каршы чыгар ир дигән. Шәп, бик зур рәхмәт, Руслан, менә шушылай иттереп халкыбызның борынгы әсәрләрен халкыбызга җиткергәнегез өчен. Бу бик башкарганда гына җиңел шикелле бит, әйме? Ә моны өйрәнеп, халыкка чыгару өчен бик күп вакыт кирәктер. Әлбәттә, бу әйтергә кирәк, гомумән халык авыз иҗаты белән шөгыльләнү ул үзенә күрә бер яшәү рәвеше, әйтергә кирәк. Моны бер яклап кына өйрәнергә кирәк. Түгел, булмый өйрәнеп, төрле яклап. Әлбәттә, тарихы да, киеме дә сез күрәсез. Киемнәрне эшләр өчен без күпме китаплар карадык, музейларда йөрдек. Уен кораллары, бу аерым үзенә бер тарих. Әлбәттә, китапларда эзләнү, стиль дигән нәрсә бар, көй. Менә барсы да бу әлбәттә үзенә бер дөнья. Ә менә бу дастаннарны өйрәнгәндә, шушы башка эпик әсәрләрне өйрәнгәндә кемнәр белән күбрәк киңәшәсез? Ул бит инде барыбер белгечләр киңәше кирәк. Әлбәттә, әйе. Беренче чиратта китаплардан эзләнеп материал тапкач, киңәшләшәбез без галимнәр белән, этномузыкологлар белән. Кемнәр киемне аңлый, борынгы киемнәрне. Барса киңәшләшеп эшләнә. Әлбәттә, бу инде безнең шундый ничек әйтик, инфраструктура үзенә бер тармак. Менә ул тармакларны ныгытырга иде. Төрле конфессия бите инде, төрле юнәлештәге галимнәр, музыкантлар, анда остаханәләр белән, тегүчеләр белән берлек булса, дәүләт белән бергә бәйләнеп, фольклор үзәге, мәдәният министрлыгы, шулай ук мәгариф министрлыгы, менә ул вакытта эшләргә була. Консерватория, музыка училищесы. Ул вакытта була. Тагын менә шушы үзебезнең борынгы әсәрләребезне өйрәнүче кеше буларак, сезнең киңәшегез менә шушы дастаннар елында, ул чынлап та ничектер бушка гына узмасын өчен, чынлап та халкыбызга инде онытылган дастаннарыбызны кайтарыр өчен сезнең карашка иң беренче чиратта нәрсә эшләргә кирәк? Дәүләт ярдәме дидек, ансы аңлашыла. Ә инде менә теге кулга тотып эшли торган эш, нәрсә эшләү кирәк? Бу һәр кешенең үз ихтыяҗы дип уйлыйм мин. Ләкин менә теләк белдерүчеләр, мин уйлыйм, күп. Өйрәнергә теләүчеләр күп. Нәрсә әйтергә? Менә һәр кеше шәхсән үзе килсә, мәсәлән, мин үзем ягыннан, мәсәлән, тапшырулар ясыйм бит инде, уен коралларына багышланган. Аннан соң тарихка бәйле сәхифәләр бар. Менә шушы материалны булган кадәр таратырга кирәк. Кеше белсен. Менә хәзер безнең заманада ниндер сүзе бар, хайп дип атала. Кыска вакытлыча менә ялтыравык күреп алдың да оныттың. Кызганыч шуңа таба бара. Бер кешенең дә озаклап, төшенеп, текстны укып, эченә мәгънәсенә төшенеп утырырдай заман түгел. Менә шушы юнәлештә эш алып барылсын иде. Бу моның өчен радио, телевидение, интернет, менә конгресс, менә шулай ук дөнья студиясе шул эш юнәлешендә алып бара. Бу эшне туктатырга кирәкми, дәвам итәргә кирәк. Менә әйтеп китәсем килә, мәсәлән, консерваториядә милли музыка кафедрасы булдырылды әле ярты ел гына. Менә мин моңа сөенеп туя алмыймын. Алар инде хәзер музыкантларны җибәрделәр Казакъстанга, Кылкубызда уйнарга өйрәнергә, мәсәлән. Училищеда да бар милли уен коралларын өйрәнү, әкренләп кызыксыну уяна. Менә бу тукталмасын. Әгәр менә бу консерватория, музыка уку йортлары әйтик инде. Әгәр ярдәм булмаса, файдасы юк моның, әлбәттә. Булган материалны өйрәнеп, камилләштереп, музыкантларны барлап, ансамбльләр ясап, менә ул вакытта була. Менә әле Алла бирса, шушы көннәрдә безнең презентация була. Тинчуринда Идигәй дастаны спектакле чыга. Без анда Айдар белән катнашырга тиеш идек. Кызганыч, без катнаша алмадык. Ләкин киләчәктә Алла бирса, мондый проектлар бергә эшләрбез дип ышанып каласым килә. Руслан, менә ул бит инде аңлашыла, музыка өлкәсендә булган кешеләр, иҗатка, сәнгатькә якын булган кешеләр, әле алар күпмедер күләмдә
Дастаннар йылы дип игълан ителмәсә дә, алар моның ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен белеп өйрәнәләр, әйме? Алар дастаннар йылы игълан ителгәнгә дә сөенәләр. Ләкин безнең төп максат менә бу дастаннарны яшь буынга җиткерү. Ә инде яшь буынга җиткерү өчен, әлбәттә, аны музыкага тартылганнарын гына түгел, тартылмаганнарына да аны барыбер дастан дигән сүзне Шурабатыр, Идегәй, шул ук Ләйлә белән Мәҗнүн булсын, Таһир белән Зөһрә булсын, аларны ишеттергә кирәк. Аларның колагына керергә тиеш. Менә мәктәпләрдә, мин беләм, сез мәктәпләргә дә барасыз шакырган очракларда, хәзер дә шакырсалар, сез каршы килмәячәксез, әйбәт. Менә мәктәп ничегрәк эшләргә тиеш, шул ук укытучылар. Дәреслекләрдә дастаннар бүгенге көндә юк дәрәҗәсендә. Гомумән, дәреслекләрдә күп нәрсәләр юк. Күп нәрсәләр үзгәртер идек, кертер идек. Мәктәпләр белән эшләргә тиеш, әлбәттә, Мәгариф министрлыгы. Менә Мәгариф министрлыгы гомумән игълан итәргә кирәк, менә шу юнәлештә ниндидер конкурслар. Акча белән бүлекли торганмы ул, уен кораллары белән бүлекли торганмы. Менә шул вакытта кызыксыну уяна. Дастаннарны актара башлыйлар, әйбәт. Әйе, кешегә кызыксындыру уятырга кирәк. Әгәр булмаса, энтузиазм нигезенә генә ярак китеп булмый. Шуңа күрә 21-нче гасырда. Бигрәк тә. Хәзер заманы шундый. Тагын нәрсәдер әйтәсем килгән бик мөһим. Яшьләр буенча. Яшьләргә ничек үтеп кереп була? Менә без әле менә бу эшкәртелгән дастаннар, әлбәттә, күпме дәрәҗә эшкәртелгән. Яшьләргә, күпчелек яшьләргә бу аңлаешсыз, аңламыйлар. Яшьләргә аңлар өчен аны ниндидер ялтыравык тышка төреп бирергә кирәк. Моның өчен бар безнең төрле юнәлеш, этническая музыка дип атала. Шул ук бик күп юнәлешләр, аларны менә төрә белергә кирәк, кызыксындыра, мотивын отып ала, нинди мотив икән, каян чыккан икән, бәлки кайсыдыр кызыксына башлый. Менә шулай яшьләргә үтеп керергә була. Дискотекаларда, мәсәлән, заманча итеп эшкәртсәк, дастаннарны, ул менә бик кызык була. Шулай. Менә идея кызык, әйме? Аны кемдер әйтергә мөмкин. Кем инде сиңа дискотекада дастаннарга биесен яисә тыңласын дип. Юк, әгәр дә шуны заманча итеп, профессиональ рәвештә тәкъдим итәсең икән, яшьләр тыңлый. Менә бүгенге көндә яшьләр арасында шул кадәр музыкаль яктан тиз тотып ала торган шундый сәләтле яшьләр күп, әйме? Аларга тәкъдим итү генә кирәк. Ә без хәзер нәрсә тәкъдим итәбез тагын тамашачыларга? Хәзер әйтеш исемле композицияны башкарып китәбез. Әйтеш бу безнең төрки халыкның шундый традициясе, ярышу, чәчәннәрнең ярышу, сказительләр дибез, ярышу. Монда 2 кеше җырларга тиеш, мин 2 кеше эчендә башкарам. Әйе. Бу инде безнең борынгы табышмаклардан алынган, башта табышмак әйтелә 4 елында, икенче 4 елында моңа җавап. Менә шундый тапкырлык үзенә күрә. Әлбәттә, мондый табышмакларны ирекле формада уйналынган. Мәсәлән, 2 ыру ди, бер ыру сорау җавап бирә, икенче ыру җавап бирә. Яки бу ыру турында сөйли, икенче ыру үзе турында яхшырак итеп сөйләргә тиеш. Менә шундый әйтеш бу була инде. Башка сразу.
Кыштырнагы тимәгән, котлашында типмәгән, кышта бөтен бар микән, бар микән, бар микән. Кыштырнагы тимәгән, котлашында типмәгән, ул кыш булыр тырымтай, тырымтай, тырымтай. Әфәрин егетләр. Менә Руслан тыңлап утырам әйме? Күпме байлык бит халкыбызда. Бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруга килеп, менә шушы әсәрләрне башкарганыгыз өчен, халкыбызга безнең дастаннарыбыз, эпик әсәрләребез хакында сөйләгән өчен. Очрашуыбыз соңгысы булмас дип үмитләнеп калам. Киләчәктә дә очрашып, халкыбызга менә үзегез белгәнне җиткерергә насыйп булсын. Һәм әлбәттә сезнең һәр вакытта да түрегез сәхнәдә булсын. Сез бик изге эш белән шөгыльләнәсез. Бүгенге тапшыруда катнашкан өчен сезгә бик зур рәхмәт. Мин сезгә уңышлар теләп калам. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләр, сез бүген безнең дастаннарыбызга багышланган тапшыруыбызны карадыгыз. Киләчәктә дә без әлеге тапшырулар циклын дәвам итәрбез. Ә инде бүгенге кунакларыбыз Риваят этно төркеме һәм аның җитәкчесе Руслан Габитов, шулай ук Риваят төркеменең солисты Айдар Закиров иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз, ата-бабаларыбыздан калган мирасыбызны онытмыйк, саклыйк.